Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хәсәншина, исәнмесез? 2 миллиард тонна нефть чыгарылды. Әлмәттә 2 миллиард тонна Татарстан нефтен чыгаруны зурлап искә алдылар. Идет очень большая нагрузка. WorldSkills Russia 2021 бәйгесе җиңүчеләре арасында әлмәтлеләр дә бар. 20 килограмм макулатура тапшырды. Макулатура тапшырды, агач үсентеле бул Әлмәттә экологик акция узды. 1981 елның 2 октябрендә Тассыр нефтчеләре яңа рекорд куя. Республикада 2 миллиард тонна нефть чыгарыла. Тарихи момент 7 сәгать 20 минутта теркәлә. Нәкъ шул вакытта товар парклары резервуарларына Тассырда чыгарылган 2 миллиард тонна кара алтын килеп җитә. Алдагы көндә 3 октябрьдә Советская Татария гәҗитендә каралы-аклы фото бастырыла. Анда менә ул күптән көтелгән кара алтынның 2 миллиард тоннасы дигән язу була. 40 еллык тарихи вакыйганы нефтчеләр каласында искә алдылар. Бәйрәмне без дә күреп кайттык. 2 миллиард тонна нефть чыгарылды. 1 миллиард тонн нефть 1971 елда чыгарыла. Икенчесе 10 ел узгач. Әлеге бәйрәм вакыйгаларын искә төшереп Әлмәттә машиналар парады узды. Панорама РТС нефтче мәдәният сарае маршруты белән узганнан соң машиналар 2 миллиард тонн нефть чыгару уңаеннан Татарстан нефтчеләренә куелган һәйкәл янына туктады. Әлбәттә, данлы хезмәт юлын узган ветераннарны искә алып чәчәкләр салынды. Всех уважаемые жители города Альметьевск. Илназ Дружковның әти-әнисе табиб. Уллары алар изеннән китми һәм сайлаган юлын дөрес дип саный. Татнефть минем өчен өстенлекле юнәлеш ди. Быел Азнакаевск нефть нефтьгаз чыгару идарәсенә оператор булып эшкә кергән һәм алга таба үсәргә теләвен яшерми. Сегодня огромный праздник для жителей Альметьевска. Әлмәт гомумән Татарстан халкы өчен зур бәйрәм. 1981 елны чыгарылган 2 миллиард тонн нефтьне хәтерләүчеләр бардыр. Бу зур бәйрәм тормышыбызның, тарихыбызның өлеше. Бөтенебезне дә тәбриклим. Я всех поздравляю. Бәйрәмгә җыелганнарның күпчелегенә бу көн кадерле гаилә тарихы буларак та, якыннарын искә алу өчен өстәмә сәбәп буларак та. Люция ханым Солтанова үзе дә, сеңелләре дә нефтчеләр. Әти-әнисе 2 миллиард тонн чыгаруда катнашкан. Тормыш иптәше дә тарихи мизгелләргә кирип калган. Вафат инде исән түгел, но исән булса бик рәхәтләнеп килер бу бәйрәмгә. Татнефтькә рәхмәтле булыр шушы бәйрәмне яңадан кайтартып, яңадан күрсәтеп, ничек булган бу вакыйгаларны бик сөенер иде. Я сегодня поучаствовал в событии. 2 миллиард тонн нефть чыгаруның 40 еллыгын бәйрәм итүдә катнаштым. Минем өчен бу мөһим вакыйга. Бабай бөтен туганнар нефть тармагында хезмәт куйган. Мин алар өчен горур, үзем дә бу юнәлештә гаиләмне тәкъдим итәчәкмен. Переполняет душа. Узган гасырның 70-80 елларында Советлар Союзында чыгарылган кара алтын күләменең 3/1 өлеше Татарстан нефтчеләренең хезмәт нәтиҗәсе булып саналган. Бораулауның яңа суларын актив үзләштерү, скважиналарны юнәлешле бораулау методын гамәлгә кертү, иярчен газны эшкәртү һәм башка күп кенә мәсьәләләрдә Татнефть компаниясе лидерлар рәтендә булды һәм бу традицияләрне әле дә булса дәвам итә. Иң зур ачышлар да бәләкәй җиңүләрдән башлана. Ә инде ул җиңүләр саллы булса, мактанырга һәм горурланырга җирлек кенә арта. 2021 елның 25-28 августында Уфа шәһәрендә яшь профессионаллар WorldSkills Russia 9 милли чемпионаты финалы узды. Яшь профессионаллар WorldSkills Russia 2021 бәйгесендә Татарстан Республика командасы 1нче урынны алган. Команда составында әлмәтлеләр дә бар. Җиңүчеләр белән район башлыгы Тимур Нагуманов очрашты. Чемпион булу өчен нишләргә кирәк? Бу сорауга җавапны Алсу Әмирова эзләде. Безнең республика командасы составында 164 кешенең 7-се әлмәтле. Булар Галләмов Камил, Кыйрамов Булат, Денис Евсиков, Дмитрий Зинин, Арина Лобанова, Артур Муслимов, Илназ Хаҗипов. Район башлыгы Тимур Нагуманов җиңүчеләр белән чәй өстәле артында очрашты. Идет очень большая нагрузка на... Чемпионат вакытында мораль һәм физик яктан авыр, йөкләнеш көчле булды. Республиканы бөтен кешегә күрсәтү, бик күп баскычларны үтеп, тагын бер баскычка күтәрелергә кирәклеген белү зур җаваплылык өсти. 16-25 яшьләрдәге урта һәм югары һөнәри белем бирү учреждениеләре студентлары һәм 16 яшькә кадәрге мәктәп укучылары арасында WorldSkills Russia Juniors юнәлеше, WorldSkills стандартлары буенча Россиядә иң масштаблы һөнәри осталык ярышлары. У вас же такая интересная тема, вы как бы и в знаниях состязаетесь одновременно, да? Ну, то есть... Сезнең бик кызыклы тема, чөнки булган белемнәрен дә күрсәтергә кирәк. Бу олимпиадага ошаган. Физик яктан да ныклы булу кирәк. Аяк өсте торып, кул өстәлеген күрсәтүдә сорала бит. И на спорт похоже в какой-то степени. Район башлыгын барыннан да бирәк яшьләрнең тизлеге шаккаттырды. Алар программаны 4 сәгать эчендә эшләп чыга. В мою компетенцию входит работа с 3D-программами, работа с ЧПУ станками, 3D-принтерами, литиевым
силиконом, пластиком и лазерными станками. Денис Евсиков бәйгегә очраклы килеп кергән. Укытучының кем бәйгедә катнашырга тели дигән сорауына кулгына күтәргәнем. Шундый мәртәбәле конкурска эләккәнемне сизми дә калдым ди ул. Денис политехник техникумы студенты. Бәйгегә әзерләнгән чорда укуны онытып торырга туры килә. Мондый чемпионатларда катнашканда студент яки укучының укуга барырга вакытлары җитми һәм аларны һәркайсы мөстәкыйль рәвештә шөгыльләнә ди оештыручылар. Вместо того, чтобы с кем-нибудь погулять на улице, ты сидишь, работаешь, изучаешь новую информацию. Урамга чыгу урынына син эшлисең, күнекмәләрне арттырасың, яңа информация эзлисең. Эмоциональ яктан да авыр булды. Психологическом. Потому что идет очень сильное моральное давление на конкурсанта. Өстәвенә үз-үзенең контрольдә тоту, вакыт белән идарә итү, World Skills'ны һәр катнашучысы ия булырга тиешле күнекмәләрнең берсе. Алсу Амирова, Милена Валиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә халыкка хезмәт күрсәтү сыйфатын яхшырту өчен автобуслар һәм троллейбуслар өчен җайга салуның акыллы системасы кертелә башлый. Транснавигация җәмәгать транспорты хәрәкәтен оператив җайга салырга һәм контрольдә тотарга мөмкинлек бирә. Бүгенге көндә барлык троллейбусларда да машина йөртүче өчен актуаль расписаниене чагылдыручы монитор урнаштырылган. Юл шартларына карап, ул программа реаль вакыт режимында төзәтелә. Яңалык троллейбусларны маршрут линиясе буенча тигез бүлеп бирергә һәм хәрәкәт интервалларын киметергә мөмкинлек бирәчәк. Шулай ук программа пассажирлар йөртүне исәпкә алып бара. Акыллы система белән автобусларда җиһазландырылачак. Әлмәт районы башлыгы матбугат хезмәтендә транснавигацияне кертү тиз түгел дип ассызыкладылар. Моның өчен вакыт кирәк. Әмма бу техниканы линияга чыгаруны нәтиҗәлерәк планлаштырырга һәм хәрәкәт интервалын киметергә мөмкинлек бирәчәк. Заманча технологияләр белән бер рәттән күркәм традицияләрдә матур бүгенгебез һәм якты киләчәгебез хакына хезмәт итә. Шуларның чираттагысы макулатураны үсентегә алыштыр экологик акциясе. Аның чираттагысы калабызда ялларда узды. Шәһәр һәм район халкы макулатураны кедр, пихта, алмагач, кура җиләге карлыган үсентеләренә алыштыру өчен департамент территориясенә иртәдән үк җыелган иде. Яшеллекне саклауга юнәлтелгән экологик чарада без дә булып кайттык. Һәр гаиләдә диярлек вакыт кирәкмәгән дәфтәрләр, тулган блокнотлар, укылган гәҗит журналлар җыела. Аларны чүплеккә атканчы экология департаменты белгечләре икенчел шималга әйләндерергә киңәш итә. Һәм бу адым өчен бүләк тә әзерли. Алмашка макулатура җыеп тапшырган һәр әлмәтлегә агачлар үсентеләре тәкъдим итә. Ел сайын уздырыла торган экологик акциядә катнашу өчен әлмәтлеләр иртәдән үк җыелды. Биредә 5 килограмм макулатура алып килгән яки батарейкалар тапшырган һәрбер кешегә агач үсентеләре бирәләр. Акция яз-көз үткәрелә. Нәкъ бу вакытта утыртылган агач үсентесе яхшы үсеп китә. Макулатура, батарейкалар тапшырып үсентеләрне кемдер беренче тапкыр алса, кемдер ел сайын катнаша. Рафик Әхмәтов беренче ел катнаша. Былтыр өлгермәдек ди. 20 килограмм макулатура тапшырдык. Менә пихта бирделәр, аннары алма, позлы сорт диде, белмим, соң өлгерә торган инде. Елена Кожевникова бирегә әнисе һәм кызы Милада белән килгән. Макулатураны махсус шул акция өчен май аеннан җыя башлаганнар. Участвуем мы постоянно, каждый раз. Ел сайын катнашабыз. Бакчада алма, кура җиләге карлыган булуын телибез. Бездә мондый чаралар булу куандыра. Алмагач һәм карлыган бирделәр. Оныклар бакчада витаминнар ашавын телибез. Экология департаменты директоры урынбасары Дарья Орлова сүзләренчә, акциядә катнашучылар бакча җиләге үсентеләренә дә өмет итә ала. Шулай ук шәһәр һәм район халкына 300 кура җиләге, 300 карлыган, 300 алмагач, 5000 кедр һәм 5000 пихта үсентесен әзерләгәннәр. Сегодня департаментом экологии проводится ежегодная акция. Бүген без ел сайын үткәрелә торган макулатураны үсентегә алыштыру экологик акция уздырабыз. Пет бутылка, батарейкаларда кабул итәбез. Яшелләндерү акциясе Шарлавыклы балалар территориясында да дәвам итте. Бирдә Әлмәт прокуратура хезмәткәрләре юкәләр утыртты. Акция Россиядә прокуратура хезмәте оешуга 300 ел тулу уңаеннан оештырылган иде. Чарага коллектив бергәләп чыкты һәм барлыгы 35 юкә утыртылды, дип хәбәр итәләр калабызның экология департаментында. Ә хәзер без кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Алга таба безнең чыгарылышта. Халык инструментларын ясаучы осталар Әлмәттә семинар практикумда. Зәкәрия фольк төркеме милли моң сагында. Исәнлек, саулык булсын. Өлкәннәр көне узды. Өлкәннәргә хөрмәт һәм игътибар дәвам итә. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Башка темаларга.
Әлмәт иҗтимагый үзәгендә халык инструментларын ясаучы осталар семинар практикумы узды. Бирдә Казан, Мөслим, Җәлил, Әлмәт районының Мәмәт авылыннан килүче музыка белгечләре Идел буе халыкларының музыка уен кораллары турында сөйләделәр. Иҗади мөхиттә бездә булып кайттык. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә музыка уен коралларын ясаучы һәм ремонтлаучылар җыелды. Алар семинар практикумда үзләренең тәҗрибәләре белән бүлешә. Биредә музыка яратучылар милли сәнгать өлкәсендәге хәзинәне популярлаштырырга, аны тирәннән өйрәнеп киләсе буыннарга калдырырга кирәк икәнлеген ассызыклады. Казан дәүләт консерваториясе доценты Геннадий Макаров заманында авылларда йөреп нинди уен коралларында уйнауларын барлаган булган. Ул үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. 300 лет одни инструменты были там, 200 лет. Уен кораллары төрле тарихи чорда төрле булган. 300 ел элек бер төрле булган, 200 ел элек алар икенче төрлегә әйләнгән. Менә хәзер үткәнгә күз салып югалган уен коралларында кайтарып була торган вакыт дип әйтергә була. Геннадий Макаров үзе ясаган танбур һәм думбра турында да сөйләде. Әлбәттә, уйнап та күрсәтте. Мөслимле балалар шагыйре Мөҗәһид Әхмәтҗанов татар телендә чыгыш ясады. 70 яшенә җитеп, мондый музейны әле бер кайда күргән булмаганны искәртте. Шигырь укып, табышмак әйтеп, музыка уен кораллары белән таныштырды. Музыка көллиятендә укучы өлкән оныгы Булат белән бергә уйнап та күрсәтте. Мондый очрашуның максаты гармон баянга чаклы барлыкка килгән думбра, кубыз һәм башка уен коралларын һәм милли репертуарны популярлаштыру, ди Татнефть хәйрия фонды проекты җитәкчесе Павел Корчагин. Мы не привозим каких-то звезд. Без ниндидер йолдызлар чакырмыйбыз. Йолдызларны, сәләтле шәхесләрне монда үзебезнең регионда табырга тырышабыз. Көньяк көнчыгышыбызның авылларында кораллар ясаучы борынгы музыканы саклаучылар күп. Халык музыкасы үзенчәлекле яңгырый, ләкин ул авылларда үзенең беренчел халәтендә саклана. Әлмәт иҗтимагый үзәгендәге музыка уен кораллары күргәзмәсен әлмәтлеләр бик теләп карый. Балаларын да кечкенәдән мондый чараларга йөртәләр. Безгә бик ошады бу. Гаилә белән килеп карадык. Күбрәк монда мероприятияларны күрәсе килә. Тагын да килербез әле. Очень понравилось, все так очень красиво. Ошады, бик матур, кызыклы, оештыручыларга рәхмәт, яңа әйберләр дә белде. Шул ук көнне Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Зәкәрия фолк төркеменең концерты да узды. Кызларны карага әлмәтләр күпләп җыелган иде. Бирдә татар, чуаш һәм башка милләтләрнең җырларын ишетергә була иде. Зәкәрия фолк төркеменең чыгышы беркемне дә битараф калдырмый. Тамашачылардан кемдер утырып карый, кемдер биеп тора. Миңа концерт бик ошый, монда чуаш җыры да бар, татар җыры да, мишар җыры да бар. Бик күңелле, бик матур. Концерт бик матур, миңа ошый. Бик шәп. Шундай күңелле. Барысы да тавышлары матур, искиткеч матур тавышлары. Зәкәрия төркеме узган ел Кырымда узган Таврида форумында 600 меңлек грант тоткан. Быел Әлмәткә төрле чараларга чакырылган булганнар. Тамашачылар җылы кабул иткәч, аерым концерт белән дә килгәннәр. 600 мең акча безнең Зәкәрия многонациональный артсольник дигән проект. Biz инде Татарстаныбызда 4 районда булдык, Әлки районында булдык, Питрәштә, Теләчедә, Баулы шәһәрендә булдык. Һәм инде менә бүген без Әлмәт шәһәрендә һәм үзебезнең күп милләтле җырларыбызны Әлмәт тамашачысына тәкъдим итәбез. Зәкәрия фольк төркеме 2017 елда оеша. Сәнгать җитәкчесе Лилия Җиһаншина. Татар, башкорт, крәшен һәм мордва кызлары Татар дәүләт консерваториясе доценты Геннадий Макаровның укучылары. Алар Идел буе халыкларының милли җырларын заманча эшкәртүдә башкара. Республикабызда татар сүзе бәйгесе бара. Ул икенче тапкыр уздырыла. Асылы шигырь, мәсәл, проза укудан тора. Катнашучыларның яше шикләнмәгән бәйгедә профессионаллар, үз шигырен сөйләүчеләр, шигъри гаиләләр катнаша ала. Гаризалар 1 декабрьгә кадәр кабул ителә. Катнашу өчен филармониянең электрон адресына яки 8919 690 0422 номерына видеоязма җибәрергә һәм катнашучылар өчен гариза формасын тутырырга кирәк. Яш ягыннан чикләүләр юк. Бәйге шигырь, мәсәл, проза, шигъри гаилә, автор башкаручы, профессионал номинацияләрендә уза. Нәтиҗәләр 2022 елның 21 февралендә халыкара туган тел көнендә ясала. Премиаль фонд 1 600 000 сум.
Казанның гаилә мәчете янәдән әбием дуалары флешмобында катнашырга чакыра. Ул 1 октябрь өлкәннәр көне уңаеннан оештырыла, дип хәбәр итә Татар информ агентлыгы. Флешмобта катнашу өчен әби-бабаларыгыз, әти-әниләрегезнең һәм өлкән яшьтәге туганнарыгызның Коръән сүрәләре укуларын, дуа кылуларын видеога төшерергә һәм әбием дугалары, дуга хэштеглары белән Instagram аккаунтыгызга урнаштырырга кирәк. Видеоларны 1-31 октябрь көннәрендә урнаштырырга кирәк. Якын кешеләрегез бу дөньяда инде юк. Әмма аларның аудио яки видео язмалары сакланып калган икән, искәртеп куярга онытмагыз, алар өчен дуга кылырбыз, дип искәртә гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. 1 октябрьдә билгеләп үтелгән өлкәннәр көне салмак кына декада һәм өлкәннәребезне хөрмәтләүне максат иткән айлыкка кирип китте. Шул уңайдан республикабызда төрле хәйрия, ярдәм һәм күңел ачу чаралары оештырыла. Азнакайда да күркәм датадан читтә калмадылар. Биредә Сөмбелә бәйрәме булып узды. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Өлкән кешеләр безнең әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз. Алар бик күп авырлыклар күргән, дөньяның ачысын төшесен татыган кешеләр. Ихтирам һәм хөрмәткә лаек булган райондашлар өчен Сөембикә урамында зур тантаналы чара уздырылды. Район җитәкчесе Марсель Шайдуллин өлкәннәрне бәйрәм белән тәбрикләп, бүгенге шәфкатьлелек ярминкәсендә актив катнашкан мәгариф, культура хезмәткәрләренә зур рәхмәтен җиткерде. Кем килгән, шуларга кем оештырган, барысына да бик зур рәхмәт. Монда сатылган продукция, алар барысы да инде сатылган акчага, без инде аларны ярдәм итәбез үзебезнең балаларыбызга, шәфкатьлеккә ул акчаны күчерәбез. Районыбызда 20 меңнән артык ветераныбыз бар дип билгеләп узды ветераннар советы рәисе Миргасим Каримов. Һәр берсе дә хөрмәткә лаек дип өстәде ул. Ветераннар советы исеменнән котлыйм. Исәнлек, саулык булсын, чирләмичә матур гына шулай аралашып, менә яхшы матур ачык һавада аралашып, күрешеп яшәргә ятсын. Бәйрәм белән. Тышкы саф һавада узган чараны мәдәният йорты артистларының дәртле җырлары тагын да җанландырды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тапшыруыбыз азагында тагын берничә хәбәр. Булары спорт дөньясыннан. Россия җыелма командасының элеккеге футболчылары Әлмәткә килә. Алар Нефтьчеләр баш каласында 5 октябрьдә булыр дип көтелә. Очрашу безнең егетләр автойөреше кысаларында узачак. Россия футбол берлеге карары нигезендә 5 көн эчендә команданың элеккеге футболчылары Россия җыелма командасы автобусы 5 көн эчендә Татарстанның 6 шәһәрен йөреп чыгачак. Динияр Билалетдинов, Руслан Пименов, Дмитрий Сычев һәм Дмитрий Хлистов балалар өчен футбол дәресләре үткәрәчәк. Уенчылар Әлмәттән тыш Яршалы, Түбән Кама, Бөгелмә, Әлмәт, Чистай һәм Казанда булачак. 1-2 октябрь көнне Октябрьский шәһәрендә грек-рим көрәше буенча ачык ярышлар уза. Анда 200 спортчы катнаша. Әлмәт көрәшчеләре яхшы нәтиҗә күрсәтә һәм 1 алтын, 2 көмеш, 2 бронза алып кайта. 57 килограммда ярышның җиңүчесе Ралиф Галиев. 38 килограммда Данияр Миңнегәрәев 2-нче, Тимур Янайкин 3-нче урында. 110 килограммда Илмир Айсамов 2-нче урында, 41 килограммда Хамат Талипов 3-нче урында. Тренерлары Данил Корнилов, Динар Гатиев, Рамиль Латыпов, Эдуард Джанвилян. Луч Әлмәт телеканалы сезнең смартфон экраннарында онлайн һәм бушлай. Моның өчен СПБ ТВ мобиль кушымтаны йөкләгез, Луч Әлмәт дип эзләгез һәм 2 телдә актуаль яңалык тапшыруларын, шоу-программалар, дөнья киносы шедеврларын, сериаллар һәм күп кызыклар карагыз. Безнең белән тәүлек буе булыгыз. Телевизордан безнең каналны төрле төймәдән карап була. Әгәр сезнең МТС икән без 553-тә, Телеком икән 303, Татайснефть булган чакта 27-нче төймәдә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, монтажер Алия Бәйрамалова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.